Сәлам, эфирда топ-клип тапшыруы һәм без Рафина Ганилина белән Разил Камалов. Хит парадыбызны без бүген мәхәббәт темасына багышлыйбыз. Гади мәхәббәт түгел, гомерлек мәхәббәт. Шын мәхәббәтне ничек танырга? Җырчыларыбыздан файдалы киңәшләр. Бүген саубуллашу мизгеле айрыша күңелсез. Клибын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Көне буе уйлап йөрим, җанлыкаем. Синең янда рәхәт минем җаннарыма. Син бит минем көтеп алган бәхетем ди. Ошып киләм бәгыркәем яннарыңа. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Нигә инде икебезгә ике бәхет, икебезгә бәхетебез берәү булсын. Күңелләргә җылы хисләр генә тулып, йөзләребез шул бәхеттән балкып торсын. Кәйфләребезне күтәрәбез һәм игътибар белән экраннарга карыйбыз. Каршы алыгыз, атнаның премьерасы. Язар алдыннан уйла, сөйләр алдыннан тыңла. Йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Бер кемдән берни көтмә, серләреңне белгертмә. Һаваларда йолдыз санап, бушка гомерең үтмә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап.
Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләрне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләрне, җирләр күкләргә карап. Телә матур теләкләрне, Җирләр күкләргә карап. Мәхәббәт турында җырлаучы тагын бер җырчыбыз. Кем инде ул? Азалия Валиева. Җырының исеме ничек? Син ул син. Күңел язым минем, йөрәк язым минем, тормышымның яме, мәхәббәтем җаным. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлыгыма язмышым, син ул син. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлыгыма язмышым, син ул син. Җырларым тик сиңа, моңнарым да сиңа. Йылы назым булып, йылмай тик син миңа. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлыгыма язмышым, син ул син.
Jamila Asadullina ham Ilgi Shayxraziyev topshiruvimizni davom ettiradi. Мен әлі бик яш, шуңа күрә бу сорауга төгәл җавабым юк. Миңа калса шын мәхәббәтне таный белү тәҗрибә белән килә, ди Җәмилә. Мин үз тәҗрибәм белән шуны әйтә алам. Йөрәк белән акыл бер яклы булып, бергә сөйләргә тиеш. Ay balım vay balım ağıydınam komşu Ay balım ağıydınam komşu Tanaldan çocuk ile sandu ağaçlar davuşu Tanaldan çocuk ile sandu ağaçlar davuşu Ay bala balam bay bal balam Ağıydı da donatda Ay bala balam bay bal balam Ağıydı da donatda Donları ota üzüle uzak Jırlata da yıllata Donları ota üzüle uzak Jırlata da yıllata Ay balım vay balım Unup sayri dağlarga Ay balım vay balım Unup sayri dağlarga Sinen hota sererim İnsan Ağaçlarga Sinen hakta serlerim Silim sandu ağaçlarga Bara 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 pa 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 Гаиләле кеше буларак Мирхат Гайсин безнең сорауга булай дип җавап бирде. Бер-бергесез тора алмый тоелгач, гел баштан чыкмый, уйланып йөри башлагач. Җырчыбызның фикерен белдек, лаеклы урынны тапшырыр вакыт.
әти деген шатлыклы уйларын тыя алмыйм. Әти әни баласынан тели бар яхшылык, бәләкәйдән күңеле гәзедә булсын иде яттылык. Әйтәм шуны сиңа кызым, әйтәм сиңа шуны улым, мин ышанам, сез табарсыз үзегезнең бәхет юлын. Киң ашый аның ишеген, киләчәккә атларсыз, горурлыгыбыз буларсыз, ышанычны акларсыз. Усал итеп әйткән сүзенең дөрес итеп аңлагыз. Ачуланмый үпкәләми, без әйткәнне тыңлагыз. Өйрәтмәгез инде үстек дигән чакларда булыр. Әти әни гелдә яхшы булсын диеп ымтылыр. Әйтәм шуны сиңа кызым, әйтәм сиңа шуны улым, мин ышанам, сез табарсыз үзегезнең бәхет юлын. Киң ашый аның ишеген, киләчәккә атларсыз, горурлыгыбыз буларсыз, ышанычны акларсыз. Улым кызым, әйтәм шуны сиңа кызым, әйтәм сиңа шуны улым, мин ышанам, сез табарсыз үзегезнең бәхет юлын. Киң ашый аның ишеген, киләчәккә атларсыз, горурлыгыбыз буларсыз, ышанычны акларсыз. Улым кызым, Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның TNTV Татар сайтына кирип тавыш бирергә мөмкин. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең трекны һәм гадел бәяне көтә. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрен, кайларда икән син. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама.
әйдә кайт мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, дөрләти бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт дип чакырам, җилләргә ияреп барыймы артыннан. Елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыймы артыңа. Елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт дип чакырам, җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Һәр кеше мәхәббәтне үзенчә аңлый. Әгәр кеше синең күңелеңә туры килә икән, ул сине аңлый, синең өчен кайгыра һәм сиңа ышана икән, димәк, ул синең кешең. Ә менә шуны аңлар өчен бары тик күз йомып, аның синең белән булмавын күз алырга кирәк. Аның булмавы сине борчый икән, димәк, ул кеше синең чын мәхәббәтең. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым
Лилия Гыймаддинова бу атнада янәдән беренче унлыкта урнаша. Кайсы җыры белән? Сорама. Нигә сорамаска? Җыры шулай дип атала. Сорама. Безнең якка барасы юлларың, барысын да яхшы беләсең. Уйламый да чык син олы юлга, әгәр килә мине күрәсең. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сандугачлы иртәләрдә икәү җитәкләшеп барлап йөрербез. Шул чагында бергә булырбыз дип сөю вәгъдәләрен бирербез. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме диеп син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Икемеңдә 22 елның иң көтелгән вакыйгасы, Грандиоз шоу. текә программа, Танылган җырчылар. чын хисләр, Сез яраткан җырлар. Уфа шәһәре ТМТV премиясы. Билетлар сатуда. Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым. Тигез булсын барыр юллар, син бит миңа язган парым. Сүндермәсен кар яңгырлар, сөюнең кайнар учагым. Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы? Тормыш тигез генә бармый, булыр карасы һәм агы. Үпкәләшми тату булсак, үдеп китәр
бәхетле пар бармы икән җирдә тагы дәшкән саен сөям дия дәшәселәр килә тагы синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры дәшкән саен сөям дия дәшәселәр килә тагы синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры Сайлап меңнәр арасыннан таптым сине сөйгән ярым Тигез булсын барыр юллар син бит миңа язган барым Син белмәсең кар яңгырлар сөюнең кайнар уйшагым Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагы дәшкән саен сөям дия дәшәселәр килә тагы Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры дәшкән саен сөям дия дәшәселәр килә тагы Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә мингә мәңге карап туймам ахры синең күзләреңә мингә Мәңге карап туймам ахры Ильяс Шаяхметов хит парадыбызны дәвам итә. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Чынлап яраткан кеше нәрсә генә булса да, һәр вакыт синең белән кала ди ул. Җырчыбыз үз гаиләсен булдырырга инде өлгергән. Афәрин, горурланабыз һәм клибыңны карыйбыз. Таң җилләре тарата томаннарны Айырды язмыш бер-берен ярата торган парны Таңнардан сыра әйтерләр көтмәгән көнем бармы Таң җилләре бик талгын Җырласам талышым җитмәс еракларда син калдың Еракта калып йөрәкне янган утларга салдың җилләре иркәли камышларны Таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын Җилләр генә тараталмас җандагы сагышларны Таң җилләренә тиңлимен гомернең агышларын Җилләр генә тараталмас
Жандағы сағышларны Таң җилләре Җилләргә битеме куям Таң җиленә битеме куям Кулларың назын тоям Кулларыңның җылысыннан Җанга сабырлык җыям Таң җиленә битеме куям Кулларың назын тоям Кулларыңның җылысыннан Җанга сабырлык җыям Җанга сабырлык җыям Мирзаяновлар гаиләсе тамашачыларыбызга киңәшләр биреп тормадылар, чөнки һәр кешенең мәхәббәте шәхси рәвештә барлыкка килә диялар. Хит парадыбызда да алар мәхәббәт турында җыр башкаралар. Карап китик. Күренми синнән бүтәннәр Карамам да ятларга Насыйп булсын гомер буе Шулай бергә атларга Бер генә булып сөюләр Кадерен белсәк иде Алдан генә көтсә дә Бергәләп күрсәк иде Шатлаган Вәгъдәләргә бер тамчыда Төшә күрмәсен таплар Сүрелүләрне белмәсен Күңелдәге ушаклар Бер генә булып сөюләр Кадерен белсәк иде Алдан генә көтсә дә Бергәләп күрсәк иде Шатлыгын Бүлсәк иде Тормыш дигән юлларда Талмас ләкин йөрәгебез Сөюлебез булганда Бер генә булып сөюләр Кадерен белсәк иде Алдан генә көтсә дә Бергәләп күрсәк иде Шатлыгында Кайгысында Тигезләп бүлсәк иде Бер генә булып сөюләр Кадерен белсәк иде Алдан генә көтсә дә Бергәләп күрсәк иде Шатлыгында Кайгысында
Зарина Асылкаева, әгәр ул синең кеше икән, ул алдан ук беленә, моны син сизәсең ди. Бары тик күктә никах укылгач кына ул җирдә укыла. Димәк, безнең никахыбызда башта күктә укылган. Әлбәттә. Юкка чыкты кинәт, ялгызлыкны төю, моңаю. Кочагыңда җәннәт, карашыңда сөю, ярату. Бер генә теләк, син миңа кирәк. Туктарсыңмы, синсез минем йөрәк. Язмышым бүләгем, син минем бәхетем. Бердән берем күңелгем, өмөтем. Кабат дип тибә йөрәгем. Әллә мин гашык булдыммы сиңа? Һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем. Әллә мин гашык булдыммы сиңа? Һич белмим. Очрашулар, карашлар барда ачык. Ялгыз аккышлар сыман без кавыштык. Йөрәгемнең түрендә синең исең. Тик үтенәм сүндермә сөю хисен. Ла мин, гашык мин, һич белмим. Ла мин, гашык мин, һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем. Әллә мин гашык булдыммы сиңа? Һич белмим. Кабат дип тибә йөрәгем. Әллә мин гашык булдыммы сиңа? Һич белмим. Каян беләсең инде аның гомерлек мәхәббәттең икәнне? Гомерлек дип йөреп, гомерлек булмаска да мөмкин. Ерактан эзләп, яныңда йөрүче кешең дә гомерлек мәхәббәтең була ала. Шуңа күрә яныгызда булганны күрми калмагыз. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышын. Һәр көн сине күрә алу, бәхет иде классташым. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз тыңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Көнгә иртән сине көттем, алдан килеп дәрескә. Юкса навык башлый идем, мин сине тәнәфес
Uzun teneffüs şekilli Ayrılgan yıllarım Başlanır da yola deriz Gelirsen kök yılmayıp Sıngı deriz, sıngı zvanok Nik biraz sınlamadım Sözsüz güne söyümle Gözümden anlamadım Sıngı deriz, sıngı zvanok Nik biraz sınlamadım Sözsüz güne söyümle Gözümden anlamadım Sıngı deriz, sıngı zvanok Nik biraz sınlamadım Sözsüz güne söyümle Gözümden anlamadım Sıngı deriz, sıngı zvanok Nik biraz sınlamadım Sözsüz güne söyümle Gözümden anlamadım Sözsüz güne söyümle Gözümden anlamadım TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безнең социаль челтәрләргә кушыл. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Син миннән көлдеңме, бер катлы дидеңме, меңнән берен иткән ярың мин. Югалтуы җиңел, тик җаным шуны бел, эзләсәң дә башка табылмам. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә.
Кичә чык син миңа кияүгә. Нәрсә? Рөстәм Насыйбуллин үзенең тормыш иптәшенә тәкъдимне җыр белән ясаган. Ярый әле ашыклык керттең. Алайса кул таба артына сузыла башлаган иде инде. Исердім мен ақыры махаббаттан Сені көргәч шаштым ақылдан Әллә син фәрештәм бар қанатым Сені көріп яздым қошымнан Урладың син айлы түннәрімнен әттің бит Жаным бұзыларын әллә инде сихірләді мине Парашыларың сірлі күзләрің Biz sana күпме әйттек. Бу объект безнеке. Син аңламыйсың. Бу тормышта барыбызга да җитә. Кысылма. Dinledim min seni yaz gülüne Sin bit minim inşe örtügen Nazlar birdin canıga bütün ittin Yalgadın sin yürek gitegen Canım bızıların Hələ indi sihirlədin indi Paraşıların sırlı güzləri Canım bozularım Hələ indi sihirlədin indi Barajların sırlı güzləri Oralardan sin aylı dünlərə
Gözlerim 14 позиция артта калды. Demak, bizga liderimizni belgilarga vaqt. Ашыкма, алдан тапшыруыбызны искә алыйк. Бәхетле бу, рәхмәтле бу, үз тормышыңны ярат. Телем атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бу, рәхмәтле бу, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем. Назлы гына язмышым, син, ул син. Әйтәм шуны сиңа кызым, әйтәм сиңа шуны улым. Мин ышанам, сез табарсыз үзегезнең бәхет юлын. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Yıllarның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Иреннәрең синең алыдамай, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Көтәрсеңме диеп син сорама, кирәк хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Дәшкән саен сөям диеп, дәшәселәр килә тагын. Синең күзләреңә миңгә мәңге карап туймам ахры. Айырды язмыш бер-берini ярата торган парны. Таннардан сыра әйтерләр, көтмәгән көнем бармы? Bir gene bulup söyler, kaderin bilse gider. Ondan iyine kütse de, belgelep görse gider. Şaklağını da, kaygısını da, tizle bölse gider.
Canım buzularım Әллә инде сихерләде мине Almanın da nidi икәнен тешләп карамыйча белеп булмый. Мәхәббәт мәсьәләсендә дә шулай ди чираттагы йолдызыбыз. Кешеләр дә шулай. Бер күрүдә, бер күз сирпү белән күңелендә ниләр йөрткәнен белеп булмый бит. Бу мәсьәләдә ашыгырга ярамый. Минем жанда тик син генә хисем күккә Yıldız bulып Sibellerde Kapanır sinende Yüreğini türende Yaşırın yaradım Dürülüp yana Yıldızlara Minnem janda tik sin gena hu qoyaş bular Tularmanda Күңелеңә Яктырыр бар дөньяң Минем хакта уйдан Яшерен ярадуым Үзе газап Үзе савап Şihanada birden bir Tülgəlenə bəğir Min sağınam Min sinə sülüb sağınam Sinin sırlı dünyan Yüreğimde dolğan Min yaratam Min seni üzülüp yaratam
Лайыклылар исемлеге ачыкланды, димәк, саубуллашыр вакыт. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында Рафина Ганиуллина Һәм Разил Камалов булды. мәхәббәтегезне саклап һәм хөрмәт итеп яшәгез. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.